Тапшыруыбызның зур матур бер концертын без кабат Ерак Нефтеюганск шәһәренә юлларбыз. Бүген үзенең матур туган көнен Иске Зеленая авылында туып үскән якташыбыз Шаяхметов Джафар Рәфат улы каршылый. Аңа 51 яшь тула. Әлеге гомер бәйрәме белән ихластан аны беренчеләрдән булып яраткан хатыны Наҗият Җиганшевна һәм кызы Лилия кытлылар. Тормыш ул гади әйбер түгел. Диңгездә тын гына тормый. Безнең гомер дә нәкъ диңгездәй. Бер күтәрелеп, бер төшеп, безне төрле ярларга кагып, авырлыкны да, шатлыкны да мулдан татытты. Ниләр генә булмасын, арабызда нинди генә мөнәсәбәтләр булмасын, Җәфәрем гомер буе мине аңлый алган иң беренчедән якын дустым, яраткан кешем булды. Мин аңа мең рәхмәтле, чөнки гомеремне бизәгән балабыз, шәшкәдәй гүзәл кызыбыз Лилиябыз туды. Ул һәр вакыт безнең нык терәк, нык таяныш иде. Без аны хөрмәтләп, ихластан сөеп яшибез. Кадерлем, рөхсәт ит туган көнең белән котлап, иң мөһиме, нык исәнлек теләргә. Исәнлегең булса, барысы да булыр Алла бирсә. Бәхетең мул булсын. Бел, сине һәр вакытта яратып хөрмәт иткән кешеләрең без ул. Әллә синең күзең, әллә назлы сүзең гомерлеккә сеңде күңелгә. Син гомерем буе минем алтын нурым, ал кояшым тормыш күгемдә. Бүгенге көн бер кайчан да онытылмый торган көн. Әй сөеклем, бердән-берем, ул бит синең туган көн. Көннәремә, төннәремә нур өстәүчем син бит ул. Шуңа синең туган көнең иң изге көн бит ул. Гомер юлларымда тик син генә, таянырдай ныклы тал тирәк. Гомер үтә, инде күпме еллар син генә дип тибә ул йөрәк. Бу тормышның җил давылларыннан юлларымда саклап барышым. Кайгы шатлыгымны уртаклашып, ай кояштай балкып янышым. Әтиләр еш кына бу тормышта әниләрнең ышыгында калалар, дип дәвам итә Лилия әлеге котлау хатын. Әйе, әниләргә җырларны да, шигырьләрне дә багышлап күбрәк язалар. Ләкин әти дигән кешеләр, алар әниләр белән бер рәттән безнең хакта кайгыртып, безнең өчен җаннарын кызганмыйча, саулыклары, вакытлары белән санашмыйча хезмәт куялар. Балаларым матур үссеннәр дип тырышалар. Минем әтием дә нәкъ шундыйларның берсе. Гаилә безне бар җилләрдән дә ышыклап, бар авырлыклардан да саклап яши ул. Әтием, әнием өчен бик кадерле, яраткан гомер юлдашы. Алар икәү бергә гомере буе кулны кулга тотып, бу тормыш буйлап атлап киләләр. Сөекле әтием, бүген синең матур туган көнең. Гомер бәйрәмең белән котлап, мин ихластан сиңа саулыклы, бәхетле озын гомер телим. Мин олыгайсам да, синең өчен һаман бала икәнемне сизәм. Синең бер карашыңнан бала чактан ук барысын да аңлый идем. Әйткән сүзеңнән чыгарга тырышмыйча яшим, һәм бүген дә нинди генә эшләр башламыйм, синнән башта хәер-фатиха һәм киңәш алам. Кадерлем, мең яшә, минем бәхеткә, әнием бәхетенә. Туган нигезебезнең утлары озак сүнмәй янсын, анда мине каршы алыр өчен исән-имин сез булыгыз. Әтиемнең ышыгында үстем, нәкъ биек таулар артында. Бүгенгедәй гомер иткән сыман матур яшә әле тагында. Янәшәңдә сөйгән гомер ярың, тирәюңдә туган дусларың, бер кайчан да капламаса иде баш очыңны кайгы болытлары. Язсын Раббым озын-озак кына бала булып миңа калырга. Газиз булган әти-әниемнең яннарына сөенеп кайтырга. Котлы булсын әти туган көнең, бәхетләрең тулсын бер бөтен. Иң матур, иң шатлыклысы булсын син дөньяга туган көн бүген. Кадерле Җафар Рәфатович, ихлас күңелләрдән без дә сезне матур туган көнегез белән котлыйбыз. Бүләккә якыннарыгыз сайлаган матур җырны юллыйбыз.
her bir günü tuğan gün kebek bulsun seni mina her vakit gire seni yanında şaktar efer bu dünyada tuğan için bulganım için rahmet seni mina her vakit gire seni yanında şaktar efer bu dünyada tuğan için bulganım için rahmet bu dünyada tuğan için bulganım için rahmet. Матур туган көннәрне каршылаганда, улыгайган чакта иң бәхетле котлау әти-әниләр тарафыннан килгәне. Шуңа күрә бүген Шаяхметов Җәфәр Рафат улын гүзәл гомер бәйрәме белән туган ятларыннан, Иске Зеленое авылыннан газиз әнкәсе Нәзирә Алиевна да котлап, иң җылы теләкләрен ирештерер. Балакаем, сиңа да 50-дән ашты. Үзең ярты гасыр гомердән артык яшәп киләсең бу җирдә. Шуңадыр да минем йөзләрне сырлар басып, куллар сөялләнде. Минем дә матур картлыгым җитте, Аллага шөкер. Аны парсыз канатлы булып яшәсәм дә, минем нык таянышларым, бөркеттәй улларым һәм газиз кызым, оныкларым бар. Шуңа мин бәхетле анадыр дип үземне саныйм. Балам бик җитди булдың гомере буе. Матур гаилә корып, миңа яраткан оныгым Лилиямны да бүләк итеп өлгердең. Бер сүз белән әйткәндә, улым максатлар куеп, аларга ирешергә нык ашкынып торучы шәхес. Кадерле балакаем, еллар узган саен син улыгая бардың. Улыгаюың белән бер рәттән әниеңнең ярдәме әзрак кирәгә башлады. Ләкин син минем өчен һаман да әле бала гына улым. Мин сине элекке сабый вакытымдагы шаукны яратам һәм саклап яшисем килә. Син тугач, минем йөрәгем әллә нинди наз белән тулды. Мин сиңа ихластан якты матур көннәрнең тормышыңда күп булуын телим. Көн саен сине бары яхшы хәбәрләр генә көтсен. Җир шары буенча сәяхәт ясап, бу тормыштан бары бәхет таты. Ихтыярың нык булсын, үзеңнең уникаль сыйфатларыңны югалтмыйча, чын мәгънәсендә үлерлек итеп ярат та яратыл да. Синең гомер юлында бары яхшы кешеләр генә очрасын. Аллаһның фәрештәләре гел саклап йөртсеннәр. Онытма, улым, мин һәр вакыт дугаларым белән янәшәңдә булырмын. Лашындай улым бүген каршылый туган көнен. Безнең бәхеткә, шатлыкка нык аваз салган көнен. Син тугачтан әтиең балам горурланып йөрде. Кулларына сине алгач, бузлар кебек иреде. Мин дә сиңа туя алмадым, карап та, яратып та. Булмыйдыр ул сүзләр белән сөюне аңлатып та. Кадерледән кадерле син, яшә бәхетле булып. Гомерләрең узсын әле бары шатлыкка тулып. 51 яшь, дәртле чак ул, барысын да булдырып, яшә кадерле улым, 100-гә кадәр тутырып. Кадерле Җәфәр Рафатович, газиз әнкәгез сезгә дуга кылып, бүген нык саулык һәм тыныч гомерләр сорады. Бу дугалары кабул булып, фәрештәләр аминына туры килсен иде. Тапшыруда матур җыр яңгырый, рәхәтләнеп тыңлыйк әле. Алтын таулар көтемә, шөкер итеп яшәр көнегә.
Көнләшмә көчледә, үчләшмә үчлегә. Хәйр хаклы булсын һәр кемгә. Якты тәрәзәләр көтсә сине әгәр, арып юлдан кайткан чакларда. Көтсә насыйп барың, газиз балаларың, шул бәхтеңне тырыш сакларга. Максатсыз яшәмә, шөһрәткә баш имә. Саклана күр төшелләрдә. Туган хакын хакла, дусларыңны сагла. Ялгышларың калсын үткәнедә. Якты тәрәзәләр көтсә сине әгәр, арып юлдан кайткан чакларда. Көтсә насыйп барың, газиз балаларың, шул бәхтеңне тырыш сакларга. Белсен балам, шул теләктә кала. Үз кыйблаңны зинһар онытма. Саулык сорыйм сиңа барыр юлларыңда. Хәвеф хәтәрләргә юлыкма. Якты тәрәзәләр көтсә сине әгәр, арып юлдан кайткан чакларда. Көтсә насыйп барың, газиз балаларың, шул бәхтеңне тырыш сакларга. Көтсә насыйп барың, газиз балаларың, шул бәхтеңне тырыш сакларга. Шул бәхтеңне тырыш сакларга. Шаяхметов Җәфәр Рәфат улын матур туган көне белән бүген шулай ук безнең тапшыру аркылы бер туган энесе Наил, тормыш иптәше Алсу, балалары Ринат, Азалия, Абдулазиз һәм Азамат котлыйлар. Ашык йөзле, кадерле абыебыз. Язгы береләр тулган, яфрак ярган, кояш җылысы дәрт уяткан, күңелне юаткан көннәрнең бер мизгелендә тугансың. Шушы якты мизгелең белән чын күңелдән котлыйбыз. Тормышның иң ямьле чагы. 51 ул аз әле. Алда әле күпме шатлык, күпме бәхет, наз әле. Гомереңнең бу мизгеле туктап бер җырлап алу, үткәннәргә шөкер итеп, киләчәккә юл салу. Син безнең һәр вакыт булышырга ашкынып торучы ярдәмчел абыебыз. Синең күңелең һәрберебезгә ачык. Хәтта анда ачулану, әрләнү кебек авыр хисләр гомумән юкта. Син чын мәгънәсендә саф йөрәкле һәм булдыклы ир-егет. Киләчәктә дә шундый булып кал, кадерлебез. Абыебызга 51 яшь, ышанасы да килми. Үзе шибәр, үзе яшь, йөзләре нурлы, көләч, компьютер хата җибәргән. 51 түгел, 30 яшь. Кадерлебез, һич тә күрмә кайгы, белмә хәсрәт, шатлан да син, көл дә син. Мәңге яшь булып торсын йөрәгең, картаюны белмәсен. 100-гә хәтле яшә, хәтта 100 дә соңгы шик түгел. Җырдагыча сиңа кояш гомере тели безнең күңел.
Ходай синең барлык изге теләкләреңә, ниятләреңә дуга кылып амин дисен иде. Ныклы тазалык, гаилә шатлыгы белән мул тормышта яшә дигән теләкләрен сезгә бер туган энегез гаиләсе белән тапшыралар. Әлбәттә, алар үзләренең музыкаль бүләкләрен дә сезгә багышлыйлар. Ашык суы аға хаманда, біз балалар уйда уйын ғына. Қайтырға шушы заманыға, қырық ішін қырық яққа ташла. Абыйым келесің елмайыр, изгелегін игілегін ішін, сені яратуға шамайыр. Қырық ішін қырық яққа ташла. Абыйым келесің елмайыр, изгелегін игілегін ішін, сені яратуға шамайыр. Туған күнің белән құтлым абый, ұзын ғөмір саулық тіліме. Бұ тұрмышта өзің білесің бе, әткәйдән кәйдә син иде. Қырық ішін қырық яққа ташла. Абыйым келесің елмайыр, изгелегін игілегін ішін, сені яратуға шамайыр. Қырық ішін қырық яққа ташла. Абыйым келесің елмайыр, изгелегін игілегін ішін, сені яратуға шамайыр. Акай чишмәсенең назлы суы, шифалыгы безне үстерде. Тормыш күгендә канат кагырлы, бәрәккә һавасы көч бирде. Қырық ішін қырық яққа ташла. Абыйым келесің елмайыр, изгелегін игілегін ішін, сені яратуға шамайыр. Қырық ішін қырық яққа ташла. Абыйым келесің елмайыр, изгелегін игілегін ішін, сені яратуға шамайыр. Алатауға басып жырла әлі, яшьлек искә төшсен абыйым, бәрәскә тыңлап тұрсын біраз, мұңланған шал шәчле сабыйым. Қырық ішін қырық яққа ташла. Абыйым келесің елмайыр, изгелегін игілегін ішін, сені яратуға шамайыр. Қырық ішін қырық яққа ташла. Абыйым келесің елмайыр, изгелегін игілегін ішін, сені яратуға шамайыр. Изгелегін игілегін ішін, сені яратуға шамайыр, сені яратуға шамайыр. Шаяхметов Җәфәр Рафат улын 51 яшьлек гүзәл туган көне белән бүген апасы Гүзәл Рафатовна, улы Илнур, тормыш иптәше Иркә котлап, рәхмәт сүзләре белән бергә ярату сүзләре җиткерәселәре килә. Сөекле энем, абыебыз, рөхсәт ит сине матур юбилеең белән котларга. Иратлар бу тормышта 3 биеклек алырга тиеш диләр. Син эшне генә түгел, меңнән артыкны алгансыңдыр. Тормышның бар ягыннан да өлгерергә тырышасың. Дөньяның куа-куа менә сизми калдың, 51 яшеңә җитүеңне дә. Ләкин син һаман шундый ук яшь, дәртле, гел эшләргә генә омтылган кеше булып торасың.
Наҗиябез дә безнең үз сеңелебез, апабыз сыман. Әйтәләр бит, һәр олы ир атның артында шундый ук олы хатын тора дип. Бу хак сүзләр. Гаиләнең тынычлыгын, иминлеген барлаучы хатын ул Наҗиябез. Аңа сиңа аны бәхетле итеп яшәвегезгә бары 5 билгесе генә куясы килә. Мәхәббәттә туган балагыз да бик матур булып чыкты. Безгә карата да Аллага шөкер, сез бик ихтибарлы туганнарым. Гел ярдәм итеп, гомердә дә онытмыйча яшисез. Улым Илнурга да сез бик якын. Әтисе сыман дөрес, туры киңәшләр биреп, аны үстерешергә ярдәм иттегез. Мең рәхмәт барысы өчен дә. Гомернең һәр көне имин булсын һәм куелган бар максатыңа иреш. Кыйммәтле кешеләр белән очраш, гаиләңне елмаю белән сөендер. Һәр иртә ниятләгән барлык эшләреңне дә эшләп өлгер. Ә бүгенге бәйрәмең күңелле булсын. Иң мөһиме җан тынычлыгы, бәхетле озын гомер телибез. 51 төрле төскә без буядык кәефләрне, ташладык бөтен уйларны, бәрдек бөтен эшләрне. Бүген туган көнең энебез, каршы ала таң белән, насып итсен якыныбыз яшәү тыныч җан белән. Ни телиек? Бар затың бар, тулы синең тормышың, көтеп торсын алда сине бары якты уңышың. Йөрәгеңдә армый, талмый, бер туктамый эшләсен. Гаиләң синең барлыгыңны мәңге тоеп яшәсен. Рәхмәт онытмаган өчен туганлык хисләреңне. Утырып бер җыр тыңла әле, онтып бар эшләреңне. Кадерле Җәфәр Рафатович, туган якларыгыздан назлы яз сәламе сезгә олы шатлык китерсен. Кәефегез гел күтәренке булып яшәгез әле. Туган көн гомер бәйрәмең, сузды кулларың, җыелдык синең яныңа. Якын дусларың, вакытлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр үткән юлларың. Үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Бүгенгедәй гел елмайсын, нурлы йөзләрең, бәхетләр сирпеп карасын. Һәр чак күзләрең, туган көннәр кабатлансын. Тагын да теләкләрне кабул итеп, ал сине барысында. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Мәңге яшь бул моңайма.
Шаяхметов Җәфәр Рафат улын 51 яшьлек гүзәл туган көне белән ихластан кайнанасы Халидә Каюмовна, кайнатасы Җиганша Адельшевич һәм якыннары Наил Румия Алтынбаевлар, Наилә Рифат Диникаевлар гаиләләре белән котлыйлар. Горурлыгыбыз булган якын кешебез безнең. Аккан судай гомер юллары уза. Кайчан гына әле туйлар уйнап өйләнешкән идегез. Бүген карап аптырап торабыз. Лилиябез дә буй кыз булып үсеп җитеп өлгерде. Шул кадәр вакыт уздымы инде. Наҗияң белән дистәләгән еллар бергә гомер итәсең. Балагызны, күз нурыгызны бик тәртипле итеп тәрбияләдегез. Ышанып та моңа җитә алмыйбыз. Син бик тырыш, бик уңган. Гаиләңдә чын хуҗа булып торасың. Ир-ат исемендә чын фикер белән яклап, гаиләңне барлыкта яшәтәсең. Шушы түгелме бу дөньяның максаты? Шөкер, син алга таба да уйлап яшисең. Кушканны үтәп, тыйганнан тыелып, садакаларыңны биреп киләсең. Әлеге изге гамәлләрең өчен ахират дәфтәреңә мең саваплар язылсын, кадерлебез. Бүген бу истәлеклекен бездән иң изге теләкләр һәм бүләкләр кабул итү өчен килеп җитте. Сиңа исәнлек, саулык телибез. Һәм көчең бар хыялларың, максатларыңны тормышка ашырырга итеп җитсен. Тормышыгыз нык булсын. Мал-муллыгы да тукталышсыз сезнең файдага булсын. Сезнең хезмәтегез һәм эшегез һәр вакыт нәтиҗәле булсын. Ә бәхет кышларыгыз бер кайчан да ташламасын дип телибез. Шундый ук нык булып калырга, ышанычны югалтмаска һәм юк бар мәсьәләләргә, борчылуларга артык игътибар бирмәскә телибез. 51ләр тулды менә. Җитештең ир-ат булып, буй җиткән кызың кочасың, якты шатлыкка тулып. Дел кадерлем, безнең өчен син якын кардәшебез. Гөрләп торсын, гел уңышлы булсын һәрбер эшегез. Наҗияң белән кулын кулга тотынышып яшәгез. Лилиянең киләчәген яктыртыйк дип яшнәгез. Гомер буе безнең кияү сынатмады тормышта. Насыйп булсын яшәүләре шатлык тулып уңышта. Кадерле Җәфәр Рафатович, бар якыннарыгыз бүген сезнең кәефләрегезне күтәреп, аеруча бәхетле итәселәре килә. Шулай булмыймы? Алар сайлаган җыр моңа ярдәм итәр дип өметләнәбез. Бәхетле булыгыз. Кабатланмый бер мизгеледә, ләкин кәефләреңне төшермә. Сагышланма туган көнеңдә, сагышланма туган көнеңдә. Елларың узса да, күңелләрең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган көнең. Яшәү бирелә бит бергәннән. Сине хөрмәт итеп бүген бездә, тәбриклибез туган көнеңдә, тәбриклибез туган көнеңдә. Елларың узса да, күңелләрең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган көнең. Күрергә, шатлыкларга күмелеп яшәсин, алдагы